Марайнур шәһәрдән кайтты. Аны күргәч, авыл мәшләре барсы да ах итте. Үзе ябыккан чырагы бөгенде менә. Өстендәге күлмәге чалбары йыртылып төткәләнеп беткән. Җитмәсә, нечкәгенә муенына нәзек чалбар белән калай чыккан таккан булган. Марайнур, ничексең шәһәрдә? Шәп яшәдеңме? Дип сорады аннан Мираугали исемле тук чырайлы мәче. Әйе, шул шәп яшәдем. Искиткеч, дип җавап кайтарды ул. Һәм баш бармаган югары тырпайтты. Ашау ничексең калада? Диде Мияубикә. Ризыклар һаманда талонга гынамы? Ашау байларша. Көн сайын балык тозлысы кипкәне, шулпада пешкәне. Чыканнар, бармы шәһәрдә? Диде Мираугали, төкеркләрен кешкә йотып. Көн сайын ашадамаларны каклаганнар, кыздырганнар. Шәһәрдә дә яшәргә була икән алайса. Әлбәттә, әле ничек кенә яшәп була. Көн сайын сөт эчтем. Сыерныкын, кәҗәнекен, күгәрченекен, каймакларны әйтәсе дә юк. Авыл мәчләре телләрен чыгарып иреннәрен ялманып алдылар. Шәһәр инде, хәер шау түгел, диде Марайнур. Авыл мәчләренең берсенең дә шәһәрдә булганнары юк иде шул. Шуңа күрә алар бердәм күрсенеп куйдылар. Шәһәр оҗмаху, диде Марайнур, үзе шаккатып тыңлаучыларга күңеле тагын да булып. Шул вакыт Мияугали исемле мәче каяндыр зур тәлинкәгә салып сөт алып килде. Марайнурның авызыннан сулар килә башлады. Дөресен генә әйткәндә, диде ул, минем күптән җүнләп ашаган эчкән юк инде. Авыл мәчләре тәмләп сөт шимерү белән мәшгуль иделәр. Алар Марайнурның ошбу сүзләрен ишетмәделәр.